Күңелсез бөхтәрәм тамашачыларыбыз, Татарстан Яңа Гасыр каналында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Әдиятуллина булырмын. Бүген безнең программада Казан делегациясе Оренбургта кунакта. Омск өлкәсенең татар оешмалары. Мен тегенем дә, бәйләнем дә. Монда килгәч кызларны инде өйрәтәсем килә. Булып киткән 83-нче яш. 3нче халыкара җәлил укулары әдәби бәйгесе тәмам. Россиянең бөтен төбәкләрендә һәм чит илләрдә күтәреп алып, балалар шушы шигырьләрне сөйлиләр икән. Алар белән чын патриотлар. Татар сүзе бәйгесе нәтиҗәләр. Каушадыңмы сәхнәгә менгәч? Юк. Нишләп? Потому что мин килә. Татар дөньясында көндә диярлек бехисап чаралар, күп кенә вакыйгалар үткәрелә. Аларны сезгә җиткерү максатыннан без сезгә Татар дөньясы яңалыклары сәхифәсен тәкъдим итәбез. 2022 елда федераль Сабантуе Ульяновск шәһәрендә узачак милли шура рәисе Васил Шайхразиев Ульяновск өлкәсендә милли җыенга әзерлек киңәшмәсендә катнашты. Әйтергә кирәк, федераль Сабантуе Ульяновда моңа кадәр 2 тапкыр узган иде. Татарстанда Болгар Казан ханлыгы чоры кабер ташлары музее ачылырга мөмкин. Борынгы ядкәрләр тупланган каталог 15 томлык булып бастырылачак. 500 тарихи зиратны да күрсәтү юллары карала. Башкортстанда туган тел көне уңаеннан татарча диктант яздылар. Әлеге чара Башкорт дәүләт педагогия университетында узды. Диктант язу өчен текст күренекле язучы Галимҗан Ибраһимовның Тирән тамырлар романыннан сайланган иде. Башкортстанда яшәүче татарларның халык авыз иҗаты җыелган 3 томлыгы дөнья күрде. Хезмәткә әкият, йола фольклоры, борынгы бәетләр кергән. Башкортстанның Стәрлебаш районы татарларының мәдәни мирасы да хезмәт булып басылган китапта 2017 елда галимнәрнең, телче, диалектолог, фольклорчы, археологларның экспедиция нәтиҗәләре күрсәтелгән. Халык санын алу алдыннан татар театрлары төбәкләргә гастрольләр белән чыгачак. Мәдәният министрлыгы татарлар яшәгән төбәкләрдә язучылар белән очрашулар, Сабантуен зурлап үткәрү буенча махсус программа әзерләнүен хәбәр итте. Төркия галимнәре төрки телләренең шул исәптән татар теленең бүгенге торышын өйрәнгән. Бәйсез төрки дәүләт телләре, шулай ук Россиядә татар, Иранда Азәрбайҗан, Кытайда уйгыр теленә юкка чыгу янамый, әмма төрки телләренең төрле телләре һәм диалектлары бетү ягында. Шундыйлардан Литва, Болгария, Беларусь, Эстония, Финляндия, Сибир татарлары телләре дип саный Сүәр Әкәр. Оренбургдан башлыйбыз. Бирдә узган эшлекле сәфәр вакытында Казаннан килгән делегация иң беренче Оренбург өлкәсе вице-губернаторы белән очрашты. Аннан шәһәрнең Үзәк Җәмигъ мәчетендә булып, Хөсәния мәдрәсәсенең эшчәнлеге белән дә таныштылар. Бу көнне тагын бер зур чара узды. Ул өлкә татар хатын-кызларының 5нче форумы. Татарларның гамәл стратегиясын тормышка ашыру кысаларында Татарстан делегациясе татарлар күпләп яши торган урыннарда булып, анда татар иҗтимагый оешмалары активы белән очрашулар хакында Фирүзә Әбсәләмова. Беренче көнне Оренбург өлкәсенә эш сәфәре кысаларында Татарстан Республикасы Премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шайхразиев, Оренбург өлкәсе вице-губернаторы, төбәк һәм мәгълүмат сәясәте министры Игорь Сухарев белән очрашты. Очрашуда шулай ук Оренбург төбәк татар милли мәдәни мөхтәрияте рәисе Илдус Дәүләтов та катнашты. Автономия рәисе Орск шәһәрендә җирләнгән шагыйрь Дәртмәннең исемен мәңгеләштерү максатыннан татар шагыйренә һәйкәл кую, татар теле укытыла торган 38нче мәктәпне төзекләндерү мәсьәләләре буенча тәкъдимнәрен җиткерде. Татарстан белән Оренбург өлкәсе арасында соңгы килешүләр 2011 елда төзелә. Һәм бүгенге көндә яңа килешү төзү өстендә эш барыла. В Оренбургской области более 151 тысячи татар проживают. Они очень активно поддерживают, работают, созидают для развития Оренбургской области, для нашей России. И в этом соглашении тоже есть такой пункт. Но и со стороны Всемирного конгресса татар эта работа тоже активно ведется. Үз чиратында Игорь Сухарев җиткерелгән тәкъдимнәр өстендә эшләячәкбез дип ышандырды. Задача, наверное, нашего министерства — это проработать с другими министерствами предложения, пожелания, то есть учесть со стороны коллег, что предлагается, ну и, соответственно, подготовить новые соглашения, которые позволят нашим отношениям развиваться. Васил Шайхразиев Оренбург шәһәренең Үзәк Җәмигъ мәчетен карады. Мәчет 1885 елда төзелгән. 1991 елда аңа Оренбургның Үзәк Җәмигъ мәчете исеме бирелә.
Оның территориясында Оренбург өлкәсе мусульманнарының Диния назараты һәм Хусайния мәдрәсәсе урнашкан. Хусайния мәдрәсәсе 30 ел дәвамында эшләп килгән уку йорты. Дини белем алырга теләүчеләргә көндезге, кичке, читтән торып уку өчен мөмкинлекләр бирелә. Шул ук көнне Оренбург татар драма театрында өлкә татар хатын-кызларының 5нче форумы узды. Килүче кунакларны Яфар авылының Умырзая ансамбле халык җырларыбызны башкарып сәламләп торды. Өлкә татар хатын-кызларының 5нче форумы Оренбург өлкәсенең районнардагы ак калфак бүлекчәләренең эшчәнлеге белән танышудан башланып китте. Актив ханымнар аеруча игътибар үзәгендә булдылар. Бүләкләнүчеләр арасында татар гаиләләре арасындагы бәйгедә җиңүче гаилә әнисе, хәзер инде күптән түгел оешкан ак калфак оешмасы рәисе дә бар. Без инде әле бик яшь оешма, эшли башлаганыбызга 2 ай гына, ләкин инде беренче зур эшебез итеп музей оешмага булдырдык. Хәзер инде алдагы менә бу татарларның гамәл стратегик планнары буенча без дә шуңа кушылып, Алла бирсә, авылыбызда зур эшләр башкарабыз дип уйлыйбыз. Олы апаларыннан яшьләр дә калышмый. Бөтен дөнья татар конгрессы оештырган укучы кызлар бәйгесендә җиңүгә Озерки авылы кызы да ирешә. 2нче дәрәҗә лауреат булдым татар кызлар конкурсында. Мин рәхмәтлемен әниемә, әтиемә, укытучыларыма мине татар теленә өйрәткән өчен. Форумның 2нче өлешендә Татарстан делегациясе дә катнашты. Кунакларны файда ук татар каргалысының эр-бию төркеме каршы алды. Билгеле булганча, бүгенге көндә Оренбург өлкәсенең 18 районында ак калфак бүлекчәләре эшли. Татарстан Республикасының вице-премьеры биредә утырган гүзәл затларга татар халкының мәдәни мирасын саклаган өчен олы рәхмәтен белдерде. Чара ахырында бөтен дөнья татар конгрессының рәхмәт хатлары һәм бүләкләре тапшырылды. Матур күрсәткечләргә ирешүчеләр арасында әсәкәйлеләр. Читтә торсак та Татарстан безнең эшләребезне күрә, бәяли. Зур рәхмәт аларга. Төрле районнарда мәктәп укучыларын шәл бәйләү һөнәренә өйрәтү максатыннан түгәрәкләр эшләп килә. Бу эш өчен барлык чыгымнарны ак калфаклылар үзләре каплый. Безнең төп максат гаилә кыйммәте, яшәешебезгә нигез итеп алабыз йолаларны. Бөтен гореф-гадәтләрне кайтарырга, гаиләгә, балаларга күп эшләр, күп проектлар яшьләр белән эшләнә. Бердәм бу куәтле, һөнәрле халык безнең Оренбург татар хатын-кызлары. Һәм шуны да әйтәсем килә, монда эшмәкәрләр дә бергә җыелып безнең хатын-кызларга бик бушлык итәләр. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, бөтен дөнья татар конгрессы милли шура рәисе Василь Шахразиевның Оренбург өлкәсенә эш сәфәренең дәвамы булыр. Оренбургдан Фирүзә Абсалямова, татарлар. Хәзер юлыбыз Омск шәһәренә. Онда безнең милләттәшләребез байтак. Күптән түгел узган сәяхәтебездә без татар оешмалары эшчәнлеге белән танышкан идек. Аның бай тарихы бар. Татар дөньясы газетасы, Ак калфак, Аю яшьләр оешмасы хакында җиткергән идек инде. Бүген милләттәшләребезне нинди сораулар борчый, нинди хыяллар белән яшиләр? Тулырак Ләйсәнә Садретдинова. Себер үзләренең туган җирләрен яратып, җырлап гомер итүче милләттәшләребез артыннан сәяхәтебезне дәвам итәбез. Бүген инде без Омск шәһәрендә. Әлеге өлкәдә 42 меңнән артык милләттәшебез гомер итә. Нәкъ менә шушы калада 24 мең татар. Аларны мәчет, Омск шәһәр татар милли мәдәни мөхтәрияте, Иртыш өлкә татар мәдәният үзәге, Аю яшьләр оешмасы, Ак калфак, Татар дөньясы газетасы, Умырзая ансамбле берләштерә дисәк, ялгыш булмас. Билгеле инде өлкәдә узган милли чараларда. Сүз уңаеннан бу көнне Умырзая ансамбле Муса Җәлилнең 115 еллыгына багышланган кичә уздырды. Әйе, батыр ул кызларыбыз хәтердә, күңелдә. Менә гади бер авыл егете Марат Шакин улы Адырбаев. Аның үз гаиләсе тарихы. 1937 елда әнисенең ирен атып үтерәләр. Халык дошманы дип яшь хатынны 2 баласы белән Омск өлкәсенең бер авыл сараена урнаштыралар. 1941 елда ул сугыштан яраланып кайткан солдатка кияүгә чыга һәм улы Марат туа. Марат Шакин улы исә кичкенәдән табиб булырга хыяллана. У меня первое образование, я железнодорожник. А судьба свела, когда сам попал в некоторые ситуации, связанные с врачами, плюс мама, и решил, что стану медиком.
По специальности я врач-анестезиолог, реаниматолог. 50 ел өлкәнең үзәк клиникасында табиб булып хезмәт итә. Аннан 30 ел өлкәнең балалар үзәк клиникасын җитәкли. Шуның белән бергә әле кануннар чыгару җыены депутаты да. У меня северный район, 4 района там. Большеречье, Тара, Знаменка, Теврис, где от 15 до 18% населения татарское. Вот я помогаю малышам, так как я организовал школу татарского языка в Тарском районе. Бүген ул махсус Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары Милли шура рәисе Васил Шәһразиев белән очрашуга килгән иде. Татар булуым белән горурланам ди. Я когда слышу, смотрю телевизор и смотрю, как поют и говорят красиво на татарском языке, меня берет гордость, потому что почему я организовал школу татарского языка, чтобы люди знали татарский язык. Демәк, сез инде безнең бөтен дөньяда яшәүче татарларга теләкләрегезне татарча әйтеп куярсыз. Ну, самое главное, наверное, саулык байлык, исән-сау булыгыз. Исән-сау булыгыз. Бәхетлек сезгә, вот и все. Менә мондый зур чаралар вакытында без күбрәк милләттәшләребез белән әңгәмәләр кырырга тырышабыз. Менә Фәрсәнә Картук кызы татар кызларын үз осталыгына өйрәтә. Бик кызыклы әңгәмәдәш. Гади итеп бар нәрсәне аңлатып бирә ул. Дегенем тә, бәйләнем тә, бөтен эшлим. Мин Теврийский райондан, авылдан 25 ел даяркат эшләдем. Орден медальләрем бар. Шушы якларда туып Да, үстергәндә. 5 бала үстердем. Битештә хәзер монда. Бик матур сөйләшәсез дә менә балаларыгыз. Мин татарча укыдык, тизлек битте. Мин 38 елның гына. Вот татар, бөтенләй татар. Горланам. Мин анда 10 ел магазинда эшләдем. Бер урыс хатын без инде авылда юан центральный селода сатыштым. Файда татарка соңгыга бирмәгәнгә. Мин әйтәм, мин горжусь татарка дип әйтүеңә. Украк туктым, мин татар дидем. Аңа. Онда мин әле райпоға барып товар алам. Онда әйткәндә әйтәләр. Синең Фәрсәнә ничек та урысча исең, ә синең ничек? Ул Алексей, мин әйтем, син Абдулгадир булдыңда. Мин та урысча әйтермен сиңа. Какой вот так мин әйтәм. Татарның исеме минең кулагыма чыгырган, Алла Тәгаләдән исем мин әйттем. Мин алыштырмыйм дидем мин. Менә шундый үз сүзен әйтә ала торган милләттәшләребез гомер итә Омскида. Билгеле төрле өлкәләрдә иҗат итәләр. Ракыя Гомәр кызы мәсәлән күптән түгел шигырьләр китабын бастырган. Бүтән сәләтне Аллаһы Тәгалә бүләк итә. Аллаһ Тәгаләдән дип уйлыйм. Әлеге очрашулар милләттәшләребез өчен үзеңне таныту да, яңалыклар кабул итү дә. Алда зур эшләр тора бит. Әлбәттә татар булу өчен горурланам. Тырышам балаларга да сиңдерергә инде шул горурлыкны. Яшибез, тырышабыз. Тырыша булдыра халкыбыз. Ләйсәнә Сидретдинова, Татарлар, Омск. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. 3нче халыкара җәлил укулары әдәби бәйгесе тәмам. Россиянең бөтен төбәкләрендә һәм чит илләрдә күтәреп алып, балалар шушы шигырьләрне сөйлиләр икән. Алар белән чын патриотлар. Татар сүзе бәйгесе нәтиҗәләр. Каушадыңмы сәхнәгә менгәч? Юк. Нишләп? Потому что мин тиләк. 3нче халыкара җәлил укулары әдәби бәйгесе тәмам. Җиңүчеләрне Сәйдәш мәдәни үзәгендә бүләкләделәр. Быелгы конкурста бөтен дөньяда яшәүчеләр катнашты. Барлыгы 40 мең кеше. Сайлап алу турлары ел буе дәвам итте. Пандемия үз тәртипләрен керткән. Шуңа да 3нче тапкыр уздырылучы бәйге үзенчәлекле булып истә калачак. Толырак киләсе сюжетта. Муса Җәлил шигырьләре төрле телләрдә, татар, рус, үзбәк, хәтта вьетнамча яңгырый. Каһарман шагыйребезне һәр кайда беләләр һәм хөрмәт итәләр. Муса Җәлил безнең халкыбызның каһарман шагыйре. Аның шигырьләре, аның даны буыннан-буыннарга тапшырылып килә һәм менә инде күпме буын әле киләчәктә дә безнең шушы шагыйребезне данлаячак, зурлаячак. Мин менә шу 5нче сыйныфта укыганда татар әдәбияты, татар теле укытучысы безгә Муса Җәлил шигырьләрен укырга биргән иде, программа буенча. Менә мин беренче шигырь яза башлавым, мин Муса Җәлилдән үрнәк алдым. Шулай ул миңа илһам бирде, шуннан мин язып киттем. Инде мин 9 китап авторы, шигырь җыентык авторы
һәм аларның барысында дияр Муса Җәлилгә башлаган шигырьләр бар. 3-нче халыкара Җәлил укулары әдәби бәйгесендә яшь буенча чикләүләр каралмаган. Узган ел 7000 кеше катнашса, бу юлы 40000 кеше. Россия төбәкләреннән тыш Гарәп әмирлекләре, Кытай, Бельгия, Алжир, Йемен, Төркия һәм башка илләрдән дә гаризалар килгән. Мин урыс кызы, хәлемдә татарлар юк. Ләкин мин татар телен бик яратам, ул бик матур минемчә. Монда да Муса Җәлилнең күршеләр шигырен сөйләдем. Муса Җәлилнең күп шигырьләре сугыш турында, менә шушы әйбере белән ошый. Үземнең беренче урынын алганымны үземнең туган көнемдә белдем, бик каты шатландым. Әни миңа әйткән, кызым, син 3-нче урын алдың да, хәзер Казанга барасың дигән иде. Һәм мин шулай менә кичәге көнне көткән идем. Сумкаларны тутырып инде. Күп тапкыр сорадым, ничә көн калды дип. Мин Башкортстан Республикасын Шаран районыннан килдем. Мин җыр бию конкурсларында бик еш катнашам һәм Муса Җәлилнең укуларында катнаштым. Муса Җәлилнең ышанма шигырен сөйләдем. Җиңүемә мин бик шатмын. Шәнечкеле тимер чыбык белән уратылган безнең йортыбыз. Зөлхия Миңнеханова Азнакай районында үзе дә еш кына шундый чаралар оештыра. Җәлил укулары бәйгесендә ел сайын укучылары катнашкан. Бу юлы үзен дә сынап карарга була. Туктагыз әле, мин үзем дә чыгыш ясыйм әле дип, безнең балалар белән чыгыш ясадым да. Менә аптырап киттем инде, 2нче урын биргәннәр миңа. Бик зур рәхмәт. Жюри безнең эшне күрә алгачтан улыгайган көнне бит инде сәхнәгә яшьләр кирәк. Ләкин менә улыгайгачтан да чыгасы килә икән сәхнәгә. Рәхмәт безне менә шушлай итеп татар телебезгә, балаларына мәхәббәт уята алганнарына, менә шушлай кайчандыр онытылып, мәҗбүри онытылган Җәлилебезне кире яңадан халыкка кайтарганнарына. Сайлап алу турлары ел буе бара. Пандемия шартларында жюри әгъзаларына катнашучыларны нигездә онлайн карарга туры килгән. Чиләбе, Оренбург, Свердловский, Киров өлкәләре, Мәскәү, Самара, Санкт-Петербург шәһәрләре иң актив катнашучылардан санала. Менә шушында күренәйм ул татарлар. Бармы ул татар? Әллә юкмы? Сөенәм чыннан да Россиянең бүтән төбәкләрендә, бит чит илләрдә шул хәтле балаларын әниләре татар тәрбиялиләр икән. Менә шул шигырьләрне сөйләү мәсьәләсендә инде. Кичкенә балаларның шул максат шигырен чыгып укулары һәм инде өлкән яшьтәгеләрнең инде кызыл ромашка шигырен укулары шулай күңелгә ята торган әйбер түгел. Ничектер шул яктан караганда игътибар кирәк. Һәр яшьнең үзенең әсәре бар һәм инде бу әсәрне сөйләп алырга була. Быелгы бәйге Муса Җәлилнең тууына 115 ел тулуына багышлана. Әдәби кичәдә тамашачылар аның тормышыннан төрле истәлекләр белән танышты. Чарада шагыйрьнең кызы Чулпан Җәлилова да бар иде. Всегда помню отца, но для народа, для вообще людей, конечно, это время, памятные даты, чтобы прикоснуться еще раз душой, сердцем и к этим дням, и к этому человеку, и к этим стихам. Поэтому я, несмотря на то, что время тяжелое, я все-таки, несмотря ни на какие коронавирусы, считаю своим долгом приехать сюда, там, где любят, знают, помнят и так замечательно читают стихи. Поэтому я из Москвы всегда приезжаю сюда, в Казань. Булган вакытта әле милләтебез дә яшәр, гөрләп яшәрбез. Җәлил укулары бәйгесе Бөтендөнья татар конгрессы Татарстан Республикасының мәдәният, мәгариф һәм фән министрлыклары ярдәмендә оештырыла. Каһарман шагыйребезнең батырлыклары онытылмас. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Бу ялларда татар сүзе бәйгесенә нәтиҗә ясалды. Әдәби әсәрләрне сәнгатьле итеп уку конкурсының төп җиңүчеләре Камал театры артисты Фәннур Мөхәммәтҗанов, журналист һәм актер Идел Кыямов һәм Әлмәт театры артисты Мәдинә Гайнуллина. Ләкин эш җиңүчеләрдә дә түгел. Татар сүзе бәйгесе гади халык арасында да зур кызыксыну уятты. 4000-гә якын катнашучы, хәтта оештыручылар да моның кадәр кешене көтмәгән. Аеруча яшьләр белән балалар күп.
Татарларда нәфис сүз өлкәсе нинди дәрәҗәдә үсеш ала һәм ни рәвешле әлеге бәйге төрле катлам вәкилләрен үзенә җәлеп итә алган. Айзат Шәймәрданов видео язмасында. Мыйыкларым бетерәдә, кәүсә буйлап өлгертә. О, Влади олмагач, мин бит әле яшь агач. Дилә Сибгатуллинага 7 яшь. Ул 10 яшькә кадәрге катнашучылар арасында шигырь сөйләүдә беренче урынны яулады. Балтач районының Норма авылы кызы күбрәк шаян шигырьләр сөйләргә ярата. Иң мөһиме 7 яшьлек кызда каушау юк. Син каушадыңмы сәхнәгә менгәч? Юк. Нишләп? Кешеләрдән күп булгач, наоборот, кешеләр балет итәләр генә. Шулаймы ни? Сиңа кем өйрәтте соң шулай дип кешеләр янында шигырь? Полиамировна. Кем соңа? Безнең тәрбияче апай шигырь өйрәтә торган. Котлыйм. Рәхмәт, Пока. Шунты ямансың, шунты моңсың, шунты сыпық. Җилләр генә уйный һаман, сыр яфракларына куып. Шаян гына түгел, балалар лирик шигырьләр дә сөйли. Филармония сәхнәсендә төрле жанр юнәлешләрдә нәфис сүз осталарын күрергә мөмкин иде. Мин хөрмәт шәбергән исвишәләрне кадерләп асуында калдырганмын ахыры. Татар сүзе бәйгесе беренче тапкыр узавыл узган ел игълан ителде. Аны Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе белән берлектә Татар филармониясе оештырды. Каядыр мең жарым кеше булса, бик зур уңыш булыр дип уйлаган идек. Әмма ләкин безнең кабул итә башлаганнан соң 4000-дән артып китте һәм без әлеге 4000 язма килде һәм 4000 язмадан артыкны без карап чыктык. Жюри ай жарым әлеге эшләрне карады һәм әйтергә кирәк, араларында бик көчле эшләр бар, әмма ләкин бәйге булып кала, үзенең җиңүчеләрен белергә тиеш. Бу авыр эшне әлбәттә жюри башкарып чыкты. Гүзәл Сибагатова. Татар сүзе бәйгесе беренче чиратта приз фондының 1 миллион сум тәшкил итүе белән кызыксыну уятты. Нәфис сүз осталарын моңа кадәр мондый суммада бүләкләү юк иде. 10 яшькә кадәр беренче урын өчен 30 мең сум каралган, 17 яшькә кадәр 45 мең, 18 яшьтән өлкәннәргә 50 мең, профессиональ нәфис сүз осталарына 100 мең сум. Әле кирәк кенә түгел, бу битараф булмау, теле язмышына, милләтебез язмышына җаны таны белән бирелгән кешеләр катнашкан бит монда. Һәм әле безнең бу татар сүзенә кагылышлы беренче генә бәйгебез аны һичшиксез дәвам итәчәкбез. Бәлки аның эчтәлеге, темасы башкарак булыр. Соңгы елларда бит милләттәшләребездә туган телебезгә рухи ихтыяҗ сүнә башлаган иде. Тимур Фазлыев физик мөмкинлеге чикле булса да, аның чыгышы тормышның мәгънәсе аңа фәлсәфи караш турында уйларга мәҗбүр итә. Нурлан Ганиевның «Мин кем булып туар идем» шигыре юкка гына сайланмаган. Мин кем булып туар идем икән? Тумаган да булсам, кеше булып. Бәлки бер кыш, шул кыш кунар тирәк. Язгы ташкын, буран, я болыт. Йолдыз булмам, алар җирдән ерак. Бәлки яшен? Юк, ул бик куркыныч. Мин музыка мәктәбендә укыйм һәм шигырь сөйләүдә мин 3 ел шөгыльләнәм. Шигырьне озак ятлыйсыңмы? Иногда вакыт кирәк, иногда бик тиз. Кем булышасың шигырь ятлар? Сөйләргә, матур итеп сөйләргә. Минем укытучым Венер Тимханна. Бәйгедә күбрәк хатын-кызлар катнашкан жюри әгъзаларына бәяләү җиңел булмый. Бәхәсләр дә чыккан. Бәхәсләштек без беренче, икенче этапларда, аларны уздыру мәсьәләсендә. Ләкин инде икенче, өченче этапларга бик артык булмады. Ни өчен дигән вакытта инде мөмкин кадәр яхшыраклары сайланган иде бит аның. Әлбәттә, яхшыдан тагы да яхшыны сайлаган вакытта булгандыр бәхәсләшүләр дә. Андый вакытта без эшләдек, яңадан шул язмаларны алдык та име, яңадан карадык һәм уртак бер фикергә килдек.
Инде төп җиңүчеләргә килгәндә, профессионаллар арасында беренче урынны Камал театры артисты Фәннур Мөхәммәтҗанов яулады. Икенче урында актер-журналист Идел Кыямов, өченчедә Әлмәт театры артисты Мәдинә Гайнуллина. Дулкынлану инде рәхәт хисләр, җиңү хисләре. Хәсән Туфанның шигырен Худайны күрдем төшемдә тәкъдим иттем. Габдулла Тукайның бер татар шагыйренең сүзләре. Ни өчен бу бәйгедә катнашырга булдыгыз шәхсән үзегез? Беренчедән мине котырттылар. Икенчедән әни катнашып карамаска. Катнашкан өчен авызга сукмаслар дидем. Аллага тапшырдым да сөйләп карадым. Бер 4 еллыктан укып алар Хәсән Туфанның. И туган тел, и матур тел. Хәлемне белүче юк. Да не везет миңа күктә дә, һәм җирдә дә не везет. И туган тел, и матур тел. Әткәм-әнкәмнең теле. Күктә дә күп нәрсә күрдем. Син туган тел аркылы, син туган тел аркылы. Ойза Шаймарданов, Татарлар, Казан. Тел борынгы бабаларыбыздан калган һәм киләчәк буынга тапшырыла торган мирас. Мирасыбызны кадерләп, саклап яшик. Сау булыгыз.